Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ajmain. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Jannatga iltuvchi yo'l degan. Biz endi bitinimiz maqsadimiz bizning endi jumaqqa kiraga biz bitinimiz jumaqqa kiragatli biz endi o'lgandan so'ng o'lim bor, o'lim haq, o'lmish jumaqqa kirib bo'lmay. Imna shu turunda so'z barashak inshaalloh va'zda. عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أرأيت إذا صليت صلوات المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة قال نعم. عندما Abi Abdullahi bin Jabir bin Abdullahi'dan Ansari bir sahabadan kitirilib bu hadis. Yani Muhammed Sallallahu vaqtında buldular sahabalar, onu көрүшеләр, аңар иман китерүчеләр, шушы иманда үлүчеләр. Yani kim o sahaba degәндә, бу инде Muhammed Sallallahu күрде, аңар иман китерде, һәм шушы иманда үлде. Именно бу хадис Muhammed Sallallahu сүзе шушы сахабаны китерелә. Шушы сахаба әйтте. Bir вакытта Muhammed Sallallahu янына килде bir кеше. Әйтте ди, әгәр дә мин фарыз намазлары гына үтәсәм, Рамазан айда гына ураза тотсам, халалны халалга санасам, харамны харамга санасам, һәм бер нәрсә дә эстәмәсәм инде. Мин җумакка җәннәткә керәме дип сорап бирде. Qala na'am, ул җавап бирде, ие диде. Әлеге мөмин инде киңлеге белән күкләр һәм җиргә тигез булган тақвалар өчен әзерләнгән җәннәткә керергә теләгән дигән инде. Ягъни шушы сахаба җәннәткә керергә теләгән. Шуның өчен ул Мухаммед Саллаллаху сорау биргән. Мин только фарыз намазны гына үтәсәм, Рамазан айда ураза тотсам, yani бар фарыз намазлар, бар сүннәт намазлар. Ул сорады, мин только фарызны гына үтәсәм ди, сүннәт монда әйтмәде ул. Һәм Рамазан айда гына ураза гына тотсам ди, ул бүтән әйтмәде ул. Халалны халал итеп санасам, харамны харам итеп санасам, мин җумака керәме дип сорады. Моңар бер нәрсә дә эстәмәсәм мин. Мухаммед Саллаллаху әйтте, ие диде. Yani бу Cennet bulacak, менә бу кем җумака керә ала, керәсе килә икән, менә шушы үтәргә кирәк. Моны еще өстәмә сүннәтне дә үтәсән. Мухаммед Саллаллаху әйтте, җумакта Аллаһ Тәгалә кешегә ди, шушы кешегә йорт салып куя ди. Йорт аңар була нинди 2000 елда аны урап чыга алмаячаксың, менә шундый зур йортлар. Җумакка керер өчен кирәк менә бу намаз уку фарыз һәм Рамазан айда ураза тоту. Мәсәлән, кайбер кешеләр акланалар эш белән дип, вакыт юк намазы укырга дип, фарыз намаз күп вакыт алмый. Без монда басып фарыз намазын укыйбыз. Ничә минут ала ул? 5 минут дип әйтәбез. Яисә 5 вакыт намаз алсак, 25 минут 24 сәгать içinde ул таба алмый, Аллаһ Тәгаләгә табала. Табала 5 минут, узак түгел 2 минутта харат аласың, еще 5 минут намаз укыйсың. 7 минут дип әйтәбез инде. Җумакка керергә менә бу шаблон булып тора инде. Иң самый киме менә шушы фарыз намазын үтәү. Һәм Рамазан айда ураза тоту. Аннары бер кеше Пәйгамбәр саллаллаху янына килеп, миңа нинди эш җәннәткә керергә ярдәм итәчәк дип сораган. Җавап итеп ул әйткән: "Табудуллаха ла тушрику бихи шай'a, ва туқима ас-салата ва ту'ти заката ва тасилу ар-рахим." Шулай тагын бер кеше Мухаммед Саллаллаху янына килеп сораган. Җумакка керәсе килгән инде тоже. Мухаммед Саллаллаху дип әйткән: "Аллаһка табын" диде, аңар ширк кылмады, тиңдәш кылмады. Менә бу күп кеше ана битерми. Җумакка керергә кирәк Аллаһка табынырга. Кайбер кеше уйлый кешегә ярдәм итәргә дип. Анда ул диндә бар кешегә ярдәм итү. Но ул икенче урында тора. Беренче килә Аллаһка гыйбадәт кылу.
Кешеләргә ярдәм итү икенче урында тора. Син икенче урындага торганны беренче урынга куеп, тегесен икенче урынга куйсан, иҗмакка керә алмыйсың. Бер вакыт бер машинада барганда бер абый утыртып мине алып барды. Мен әйтәм, әйдә мәчеткә кил, җомга кил. Әйдә әле ди, шушы теге яхшылык белән генә туктыйк әле ди. То есть ул уйлый, менә кешеләргә яхшылык итәм дип, бу бик каты ялгыша. Бик каты ялгыша, күп кеше шуны белән ялгыша, кешеләргә изгелек кылам дип, намаз укымыйчы җомгага кермәкче була. Алай булмый. Ничек син җомгага керәсең? Син алай уйлыйсың, җомгага керәм дип. Аллаһ Тәгалә бит алай әйтми. Без җомгага ничек керәбез? Аллаһ кертсә генә керә алабыз. Аллаһның кулында җомга, безнең кулында түгел ул. Безнең уйлау буенча без җомгага керә алмыйбыз. Аллаһ кушкан буенча гына керә алабыз. Аллаһ кушканны үтәсәң генә син җомгага керә аласың. Бер YouTube'та, телефонда шундый бер вагыз ишеткән идем. Сезгә дә шуны әзрәк сөйләп алам. Без уйлыйбыз, минем кесәмдә инде җомах дип. Уйлыйбыз, җомгага керәм дип, менә хәзер уйлам да җомгага керәм инде. Бик күп шу уйлый аны. Моңар шаблон бар. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, яһудлар дие, әйттеләр ди, без җомгага керәбез дип. Аллаһ Тәгалә әйтә, җомгага керсәгез, алайса үзегезгә үлемне теләгез ди. Кем бүгенге көндә үлемне теләргә әзер? Аллаһтан менә әйдә дуга сорыйк, миңа үлемне бир дип. Кем әзер аны дуга кылырга? Юк, беребез әзер түгел. Менә әгәр дә без телибез икән, то есть если без уйлыйбыз икән, что без үлгәннән соң сразу җомгага керәбез, алайса үлемне телик. Но беркем дә аны теләми. Мин дә аны теләмим, һәм дә сез аны теләмисез. Шуның өчен ялгышырга ярамый. Минем кесәмдә инде җомах, хәзер мин менә монда мәчеткә киләм дип. Җомах өчен бик күп тырышырга кирәк. Бик күп Аллаһтан гафу сорарга кирәк. 5 вакыт намаз укырга кирәк, Рамазан ае ураза тотарга кирәк. Җомах ул бик дорогой товар, аңа булай гына җиңелгәнлеге булмый. Дөньяда йорт салабыз. 10 ел салабыз, 20 ел салабыз, 30 ел салабыз. Кемдер әйтмешли, стройка ул тукталмый ди. Стройка бер кайчан да туктамый кешедә. Ул гомер буе стройца итә инде кайбер кешеләр. Машина өчен 1 миллионга күпме кирәк акча? Кредиттан алар кешеләр андары ничә ел буе түлиләр. Без телибез җомгага гына җиңелләтләр керергә. Алайтып булмый. Алайтып булмый җомгага керергә җиңелләр. Аны өчен Аллаһ Тәгалә кушканча 5 вакыт намаз укырга кирәк, хәтта бу фарызны гына үтә. Рамазан аенда уразаны тот. Иншаллах, Аллаһ теләсә син җомгага кертер. Әгәр дә бу юк икән, менә бу шкала, намаз һәм ураза Рамазан аенда, ничек син җомгага керә аласың? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Инна салата кана алал муъминин китаб мавқута." Дөреслекте намаз дие, иманлы кеше өчен ди куелган үз вакытында намаз уку. Менә бүгенге көндә намаз расписание төзгәннәр кояшка карап, элекке заманда инде кояшка карап, чөнки ул хадисләрдә килә, без намазны кояшка карап укырга тиеш. Шул кояшка карап, аны расписание төзгәннәр намазны бүгенгә җиңеләйтелгән. Раз намаз вакыты җитте, алда укы 5 вакыт, 5 минут күп түгел ул. Аның промежутогы бар. Илә намазы икендегә хәтле укысам була. Любой вакытта. Икенде намазы акшамга хәтле укысам була. Любой вакытта. Акшамны ястүгә хәтле була. Ястүне ярты төнгә хәтле була, пожалуйста, любой вакытта. Үзең сөйлисең кайчан сиңа җайлы вакыт. Но самый яхшы вакыт вакыты керү белән дигән инде. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Шахр Рамадан аллади унзила фиһи ал-Куръан худан лин-нас ва байинати мин ал-худа вал-фуркан. Фаман шахида минкум шахр ва фалясум." Моңар әйттек, намаз турында, хәзер менә ураза турында дәлил килә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, Рамазан айда ди, кайсы нинди ай ул? Шушы айда ди Коръән инде ди. Коръән ул кешеләргә туры юлны күрсәтүче булып тора ди. Һәм ялган белән хакыйкатны аеручы булып тора ди. Кемдә кем шушы айга ирешсә, ураза тотсын ди. Менә Коръәндә килә әмер. Рамазан айда ураза тоту.
Андары Мухаммад пәйгамбер саллаллаху тапшырганча Аллаһ Тәгалә әйткән: "Ма тaqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma iftaradtuhu alayhi." Менә Мухаммад пәйгамбер саллаллаху тапшыра, Аллаһ Тәгалә әйткән дие. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Минем кулым ди миңа якынаяшак самый яраткан нәрсә белән ди, ул мин фарыз кылган белән ди." Менә Аллаһ Тәгалә фарыз кылган нәрсәгә иң беренче кылса гына кеше җумакка керә ала. Мөэминнәр бәхетле, чөнки Аллаһ Тәгаләгә аларга шатлыкка хәбәр китерә Аллаһ Тәгалә. "Вал хафизуна ли худудиллахи ва баширил муъминин." Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһның хөкемнәрен үтәүчеләр мөэминнәрне шатландыр ди. Нәрсә белән шатландыр? Җәннәт белән шатландыр. Андары Аллаһ Тәгаләнең ишесе саллаллаху алейһи ва сәллям әйткән: "Ма мин абдин юсалли салаватил хамс ва ясума рамадан ва юхриджу заката ва яҗтанибул кабаира сабгу илля футихат лаху абвабул джанна фақила лаху удхул бисалам." Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте: "Ма мин абдин юсалли." Аллаһ Тәгаләнең нинди гына кулы булмасын дие. Әгәр ул 5 вакыт намаз укыса, Рамазан айда ураза тотса, закатын чыгарса, бу инде бойлар, һәм зур гынахлардан тыелса ди. 7 зур гынах. Аңар җәннәт ишекләре ачылачак дип килә. Һәм әйтеләчәк, шушы сәлам белән шушы ишеккә кер дип, җәннәт ишегенә. Менә җәннәткә керер өчен кирәк беренче үләргә. Үлмешә җумакка кереп булмый. Кабердә яшәргә күпмедер вакыт. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте: "Кабер ди ул. Яисә җумактан бер ишек ачыла, яисә тамуктан бер ишек ачыла ди. Юланда кыямәт көне хәтле ята ди." Андары кыямәт көне Аллаһ Тәгалә безне кабердән чыгарачак. Анда хисап булачак. Хисап булачак, беренчесе инде безгә гамәл дәфтәрен бирәләр. Икенче хисап инде ул безнең гамәлләребезне үлчәүгә куялар. Өченчесе безгә сират күперен үтәсе була. Сират күпере җирдән җәннәткә куелган, аста таму кала дигән инде. Кабердә имтихан үтәсе була, кабердә нинди имтихан сорыйлар, Раббың кем дип, динең нинди, пәйгамбәрең кем. Икеше шушы имтиханы бирә ала, фақат кем Аллаһка гына гыйбадәт кылды. Кем намаз укыды, кем ураза тотты, кем 5 вакыт намаз укыды. Бирә алмаса кабердә газап булачак. Кыямәт көне Аллаһ каршында безгә җавап бирәчәк булачакбыз. Гамәл дәфтәрен биргәндә, үлчәүгә куйганда безнең гамәлләребезне һәм сират күперен үткәндә инде. Андары гына без җумакка гына керә алабыз иншаллаһ. Шу өчен җумакка бара торган юл җиңел түгел. Аны өчен ник каты тырышырга кирәк. Шулай Мухаммад пәйгамбер саллаллаху хадисләрендә килә: "Ин таҗтанибу кабаиру ма танхауна анху нукаффир анкум сайyiатикум ва юдхилхум мудхалан карима." Менә бу аятта Куръан-ы Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр дә сез ди зур гынахлардан саклансагыз ди." Ягъни зур гынахлардан саклансагыз, Аллаһ Тәгалә сезнең гынахларыгызны кичерә ди. Һәм сезне мактаулык урынга кертәчәк ди. Ягъни җумакка кертәчәк. Бер вакыт Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте: "Ичтәнибу сабгал мубиқат." 7 зур гынахлардан сакланыгыз ди. Ана сорадылар: "Я Аллаһның илчесе, нәрсә соң ул зур гынахлар 7?" Ул әйтте: "Аллаһка тиңдәшлек кылуды иң беренче. Аллаһка тиңдәш кылу. Икенчесе сихр ди, сихр белән шөгырьләнү. Андары кешене үтерү хаксызга ди. Андары риба ашау ди. Риба ул процентны ашау. Андары ятим малын ашау ди. Андары сугышта һөҗүм кылганда ди, сугыштан качу ди. Һәм изге мөэмин хатыннарны зинада гаепләү диде." Менә бу 7 зур гынах. Тагын бер кабатлыйм, Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте: "Шушы 7 зур гынахлардан сакланыгыз" ди. Беренчесе Аллаһка тиңдәш кылу, икенчесе сихр, өченчесе кешене үтерү хаксызга. Андары 4-нчесе риба ашау.
Бишенчесе ятим малын ашау хаксызга. Андары һөҗүм көнне сугыштан качу дип килә инде. Һәм яхшы мөэминә хатыннарны зинада гаепләү дип килә. Именно бу дин җиңел дин. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Юридуллаһу бикумул юсра ва ла юриду бикумул гусра". Аллаһ Тәгалә сезгә шушы дин белән җиңеллек теләде ди, авырлык теләми ди. Ла юкаллифуллаһу нафсан илля вус'аха. Аллаһ кешегә көченнән килмәслек йөкләми ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә безгә 5 вакыт намазны йөкләде, безнең кешебезгә килә. Рамазан айында уразаны тотарга йөкләде, безнең кешебездән килә. Кемнең кешеннән килми, аны йөкләмәде ди. Әгәр дә намазны басып укый алмыйсың икән, утырып укы. Утырып укый алмыйсың икән, ятып укы дигән. Ятып укый алмыйсың, күзең белән булса да укы, намазны калдырма дигән бер кайчанда. Тахаратны тота алмыйсың икән, сухой тахарат ал, таяммум ал. Ягъни синең гозырлы булып санала инде бу. Андары ва ма джагала алейкум фид-дини мин харач. Ул сезгә диндә бер нинди дә авырлык та тудырмаган дигән Аллаһ Тәгалә. Шушындый хадис Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу инде Аллаһ Тәгалә безгә үзенең җәннәтләрен насыйп әйләсен, безнең тамазапларны сакласын, безгә шушы җиңел җәннәт юлларын җиңеләйтсен. Амин. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.